Яшел Үзән районының Күгіш ауылы жерлігі халқы әлі ел башындағына өр яңа мәдәниет йортлы болды. Инде менә тагын бір сүйеніш, Айдар ауылына бағышланған өр яңа китап басылып шықты. Аны тәкъдир итү чарасыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Хөрмәтле Айдар авылы халқы, сіз бүгін иң бәхетле мизгелләрне кичерәсез. Жанға ғазиз ауылыңа бағышланған китапны қолға алу ул һәр кем өчендә дулкынландыргыч, бәхетле мизгелләр. Бердәм Айдар халкы өчендә нәкъ шулай. 2018 елда эшкә керешәләр, нәтиҗә озак көттерми. Күрәсең, хәерле сәгатьтә башланган яңа китапка хәер фатиха бирер чакта җитте. Элхамдулиллахи раббил аламин ва салату ва саляму аля расулина Мухаммадин ва аля алейхи аҗмәгин. Авыл тарихын барлау турында беренче сүз чыккач, соңга калмадыкмы соң дип икеләнүчләр дә була. Фәния Әхмәтҗанова икеләнергә урын калдырмый. Күмәк көч күл күчерә дип, тәвәккәлли өстәвенә китап белән бергә яңа мәдәният йортын салдыру өчен дә җан ата. Ул шундый үз өчен генә түгел, үзебезнең авыл халкы өчен дә. Беренчедән шушы клуб өчен, җаны тәне белән җиргәне өчен аңар мең рәхмәт. Халкыбызны, авыл яшьләрен клублы итте ул. Менә хәзергесе көндә шушы авылыбызның тарихы өчен җанып йөреп, шушы китапны чыгару өчен безнең өчен дә, авылдашларыбыз өчен дә, барыбыз өчен дә бүләк дип уйлыйм. Бүләк булырлык китап язарга күптән алынасым килеп йөргән иде дә, җае вакыты юклыкка сылтап кичектерелә килде. Ниһаять, авылдашларым, сезнең ярдәм белән китап басылып чыкты. Зур рәхмәт дип башлады үз чыгышын Фәния Әхмәтҗанова. Bu benim için büyük zor vakıga diye eğitime buldu kitap yazışın ki ben şuşunda tuğup yaşayıp bir küp nerseni bilmegenmen iken. Düşlerimde de gördüm hatta. Bu kimler iken, bunun nigiz buldu iken deyip hatta kişilerden sorap da yürüdüm. Hatta biz o nigizde de kim yaşayan da oşukladık. Hatta şimdi seyir kadar buldu. Юрағанға юш килә ул, бигрәк тә ярдәмчел, хәтере нык авыл халкы барында. Üzümün enkeyim söylegen boyunca koy suyuptan indi kişiler yaşayanını, onların sebeben şöyleyinini turunda yazdıp ciberdim indi. Нурия апа кебек язып җибәргәннәрне җыеп эшкәртеп торуны эшче төркем башкара. Берсе хәбәрләшә, икенчесе фотолар туплый, өченчесе корректор була. Кыскасы, бары да үз өлешен кертә. Kitapını yazgandan sonra tekşirgen bana 2 kıvat verdi. Kitabını okuyup bitirdin mi degen soru bire. Ben okuyamam benim, okuyayım da jılayım. Jılagaçtan kompüterden okuyup bulmayı bitti kitabını. Sizlerini görüp bulmayı. Uzak karaksız olup kitaplar okuyup, tekşirip, hocalıklar turunda, kişiler turunda bir küp düzeltip. Айдар авылы тарихына багышланган китапның фәнни консультанты Фаяз Хужин тарихи фактларга бәяләмә бирә, дөрестлеген тикшерә. Мен аны birinçilerden bulup okudum, resensent olarak indi. Şol tekli birinçiden şok kattım. Dili matur, bir küp çıganaklar kullanılgan. Bunda arxivlardan alıngan materyallarda, şecerelerde, bigrekte avul halkının özünün söylegenleri. Hem dağın bir nerse, kitabın üzerinde halk. Менә шушы Айдар авылы халкы. Монда колхозда, Бекватан сугышында biraz читтәрәк калган. Алар да бар әлбәттә. Әмма халыкның үзе. Тарихчылар дәүләт тарихын язса, Фәния Әхмәтҗанова кебек авыл тарихын өйрәнүчеләр исә милләт тарихын кеше язмышлары аша яза. Biz bu kitapta arxivten alınğanda kararında kübrek halk isteklerinden faydalandık. Çünkü onun sebebi de var. Arxivten alınğanda kırımlar eli biz şiratın kütüp yatargan mümkün. Emine bizim kızganış ülkenin işteki avuldaşlarımız indi avuldaşlarımız bilen kuşaşa varabız. Şunsuz yenişçe biz bu kitabını avul halkı bilen birgelep yazdık. Бергәләп язучыларга Бакырчыдан Рәйханә Зәйнуллина да кушыла. Айдар авылы белән бәйле истәлекләрен җирле Яшел Үзән газетасында бастыра. Әлеге басманың баш мөхәррире дә Айдар халкының шатлыгын уртаклашырга кайткан иде. Бик зур рәхмәт Фәния апага. Үзегезгә рәхмәт котлыйбыз, сезнең шуның хәтле дәрәҗәле зур тарих китабы барлыкка килде. Бәйрәмдә Дәүләт Советы депутаты Хафиз Миргалимовның катнашуы очраклы түгел. Яңа китапның авторы белән алар бергә укыган. Кунак буш кул белән кайтмаган, эшче төркемгә медальләр өләште.
Құдай тағала кешеге талантны бирсә, күп кырлы бирә икән. Китапны тәкъдим итү барышында Фәния Әхмәтҗанованың авылдашларына тагын бер бүләк әзерләгәне ачыкланды. Тәслимә Низами Айдар авылына багышлап җыр язган. Аны беренче тапкыр Айгөл Мустафина башкарды. Кем син Айдар бабам китабының бер бүлеге язмышы Айдар авылы белән бәйле күренекле шәхесләргә багышланган. Алар арасында яңа җыр сүзләренә кертелгән Сара Садыйкова белән Газиз Айдарский да бар. Фәния Әхмәтҗанова сүзләренә язылган тагын бер җыр яңгырады ул көнне. Үзешчән композитор, автор башкаручы Тәслимә Низами минем сүзләргә шырт-мырт көй язмаска куша Фәния дип көлдереп тә алды. Җырлады, күп сөйләшмәде. Җыр-моңга, шигъри сүзгә бай булды ул көнне китап бәйрәме. Мең бәләдән коткара торган рәхмәт сүзе дә еш кабатланды. Казанда дәүләт эшен кайгыртып йөреп кайталмый калган иганәчеләр Фәннур Зияддинов, Госман Низаметдиновларга да халык гөрләтеп кул чапты. Бәлки ишетерләр дип ихластан. Ул китап безнең өчен бик әйбәт булды. Фәния Кәбир кызы шуның өчен тырышып жүрде, аны чыгарды, эшләде. Җанын бирде аның өчен. Менә бүген шуның бәйрәме. Аны китапны чыгаруда беренче Гусман, Мәскут улы Гусман оештырды. Ул финанс ягыннан бик каты булышты. Тарихи китаплар язу өчен киң мәгълүматлы булу кирәк. Гарәп имлясында, латин графикасында, борынгы рус язуында белергә өйрәнергә кирәк. Дөрес, буларны белмәгән килеш өстән генә авылларда исән калган әби-бабайлар истәлегенә таянып та язып була. Алары да кирәк. Әмма алар тарихи фактларның, документларның аслын тирәнрәк аңлау өчен бизәк булырга тиеш. Берсен-берсе тулыландырып, әдәби, йөгерек тел белән дә язылса, менә шул чиракта бу китаплар укучыларның өстәл китабына әйләнергә мөмкин ди Рәшид Сабиров. Фәния Әхмәтҗанова Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррир урынбасары булып эшли. Бик матур гына китап иҗат иткән. Менә карагыз әле бу китапның калынлыгын. Кем син Айдар бабам дигән китап бу. Моңа күпме көч кергән, күпме моңа хезмәт куелган. Сәләтле журналист ул Фәния Әхмәтҗанова. Ул язган әйберләрне гел укыйсы килеп тора. Тарихи авыл булып калачак. Бу балалар күңелендә дә, олылар күңелендә дә. Без артистлар да бу авылны бик яраттык. Искиткеч матур, йортлар төзек, гомумән табигаты матур Айдар авылының. Матур табигатлы Айдар авылы тарихы 1700 еллардан башлана. Хәзерге Кайбыш районындагы Хуҗа Хәсән авылына нигез салучыларның Күгәй исемле улы була. Күгеш, Ислам, Айдар Күгәйнең уллары дип языла тарихи чыганакларда. Менә кем икән ул Айдар баба? Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.